Кешке 9 ярты эфирда Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы, студияда Фәнис Камал, хайырлы кич. Бүгін Қазанда ертен болған қорқыныш авариядан башлыйбыз. Можайский урамы белән Горький шоссесі шотында КамАЗ машинасы 7 яшьлек малайны топтатқан. Баланың шунда гомере өзеле. Беренчел мәгълүматларга караганда, малайның җәяүләр кичүе аша светофорның яшел төсе янган вакытта чыгып баруы була. КамАЗ машинасы шоферын кулга алганнар, ул Казанда яшәүче 65 яшьлек ир-ат. Шәхси эшмәкәрнең йөк машинасын йөрткән, үз гаебен тулысынча таный. Тикшерү комитеты юл йөрү кагыйдәләрен бозып, саксызлык аркасында кеше үлеменә китерү мәддәсе буенча җинаять эше ачты. Бу фаҗиганың хәзер барлык сәбәпләре дә ачыклана. Бүген Югары Ослан районы судында исә җәй көне булган һәм 11 яшьлек кызның үлеменә китергән юл һәлакәте буенча җинаять эшен карауны дәвам иттеләр. Исегезгә төшерәбез, июньдә 51 яшьлек хатын-кыз идарә иткән квадроцикл сарайга килеп бәрелә. Янында утырган ике баланың берсе шунда ук үлә, ул дус кызының баласы була. Бүген бу вакыйганың шаһитләреннән сорау ала башладылар. Суд утырышыннан Рания Абдрахманова. Понятно было только, что двигался в сторону населенного пункта со стороны поля. Шаһитләрне сорау алырга бүген айрым-айрым керттеләр. Беренче булып фаҗига урынына ашыгыч ярдәм машинасы килгән. Подъехал квадроцикл стоял. Без килгәндә квадроцикл сарай эчендә тора иде. Фельдшер башта үзе генә китте, аннары мине чакырды. Кичкенә бала белән әни кешене утыртып хастаханәгә киттек. Алар киткәндә урынга коткаручылар килеп кала. Наше первое действие это... Безнең беренче эш транспорт чарасын карау иде. Ул янып китмәсен өчен аккумуляторын өздек. Квадроцикл сарайга кергән иде. Сарайның яртысы агачтан, яртысы тимердән дип хәтерлим. Фаҗига ярты ел элек Ключище бистәсендәге менә шушы хуҗалык янында килеп чыгам. Тикшерүчеләр фаразлавынча, квадроцикл ролендәге хатын-кыз идарәне югалтып, менә шушы сарайга килеп бәрелә. Әлеге вакыйганың шаһитләре булмый, хуҗа хатын бәрелгән тавышка гына йөгереп чыга. Бүген ул монда юк иде. Квадроциклның рулендә 51 яшьлек Людмила Судакова була. Янына ул дустының кызын һәм аның ике оныгын утырткан. Бәрелгәч 11 яшьлек кыз һәлак була. Әлеге очрак буенча җинаять эше ачылган иде. Людмила Судакованың исерек хәлдә транспорт чарасы белән идарә итеп, юл йөрү кагыйдәсен бозуы кеше үлеменә китергән дип санала. Считаю, что органами следствия действием Судаковой дана верная квалификация. Тикшерү органнары Судакованың гаебен дөрес бәяләгән дип саныйм. Хәзерге вакытта суд бара. Аның нәтиҗәсе буенча карар чыгарылачак. Бу мәддә буенча иректән мәхрүм итәргә мөмкиннәр. Тик моның өчен барлык якларны тыңлап, дәлилләрне тикшерергә кирәк. Гаепләнүче Людмила Судакова Казандагы тимер бетон заводы директоры булган. Гаебен ул тулысынча таный. Моя подзащитная вину содеянным признала. Ул гаебен таныды, бу тикшерү барышында ярдәм итте, хәлне йомшарта торган шартлар да каралды. Зыян күрүчеләр алдында гафу итенде, алар бер-берсен белә, матди зыянны каплау турында сөйләштеләр. Суд буларны исәпкә алыр дип өметләнәбез. Бүген шаһитләрнең барысы да килә алмау сәбәпле суд утырышын 9 декабрьдә дәвам итәчәкләр. Тикшерү барышында Людмила Судакованың өй аресты озайтылды. Югары Ослан районыннан Рания Абдрахманова, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы. Башка темалар белән дәвам итәбез. Мәдәният министрлыгы Казан циркында килеп чыккан хәлне аерым тикшерәчәк. Монда хәзер махсус комиссия оешкан. Бүген цирктагы сәер хәл турында билгеле булды. Кайбер чыганаклар хәбәр итүенчә, цирк директоры бар хезмәткәрләрне пычак күтәреп куып йөргән бер хезмәткәрне. Шундый видео социаль челтәрләрдә барлыкка килде һәм җәмәгатьчелектә шау-шу уятты әлбәттә. Видео күзәтү камераларыннан алынган. Бүген кич цирк директоры Рамил Шарифуллин үзенең Инстаграмында бу гамәле өчен үкенүен белдергән язма да урнаштырды. Ул моны нервлары какшавы белән бәйләп аңлата, елның авыр булуын, күптән түгел әтисе үлүен әйтә. Бу хәлгә республиканың мәдәният министры аңлатма бирде. Юридик тарафыннан карау булырга тиеш һәм без бүген айрым комиссияны оештырдык. Бу комиссия ике атнада без ничек хукук тарафыннан булырга тиеш, без үз фикерләребезне әйтербез алга берсе. Бүген җәмәгать транспортына пассажирларның QR кодын тикшереп кертүнең 3нче көне соңгы тәүлектә Казанда 1200 кешене прививка ясату турында документы булмаган өчен метро, автобус, троллейбус һәм трамвайларга утыртмаганнар. Шулай ук тәүлек эчендә 2700, дүшәмбедән 4700 тапкыр җәмәгать транспорты тикшерелгән. Кодларны күрсәтергә теләмәүчеләр булганлыктан 3 тапкыр полиция чакыртырга туры килә. QR кодларны республика районнарында ничек тикшерәләр? Инзилә Хусаинова әзерләгән күзәтүне карыйк. Олабуга автобусларында кондукторлар юк, билетны автобус йөртүчеләр сата. Хәзер аларга QR кодларны да тикшерергә туры килә. Моның өчен атна башында ук смартфоннар таратканнар. Тикшерү вакытны ала диләр. А были у кого не было QR кода? Сказали выйти. Вышли?
шоферам тяжело нам. Безгә QR-код күрсәтү авыр түгел, шоферларга кыенрак вакытларын алабыз. Посмотрит с телефона только. Телефоннан карыйлар да бетте, озак димәс идем. Зәй шәһәрендә бер генә маршрут һәм анда нибары 3 автобус йөри, өстәвенә кондукторлары бар. QR-кодларны алар тикшерә. Беренче 2 көндә беркенне дә чыгарып җибәрмәгәннәр. Минем менә QR-кодым бар. Автобусларда еш йөрергә туры килә. Специально я это. Автобуста йөрү өчен вакцинаны махсус ясаттым. Нурлатта прививка ясату турында сертификатлы QR-кодларны автовокзалда билет сатканда ук тикшерәләр. Ерак шәһәрләргә китүчеләрнең дә, авылларга йөрүче пассажирларның да документы бар. Калдырмадык, biz алмадык просто, остановкаларда калдырып бардык биш. Бөтен кеше шулай. Бер-ике кеше барып эшләй. Кемдә QR-код юганда. Бөтен ил белән килгән бит инде бу. Ил белән килгәч без генә айрым калмабыз инде. Шуңа күрә бардык, салдырдык укулларны, QR-кодларны алдык. Татарстан районнарында пассажирлар зур шәһәрләрдәге кебек күп түгел. Алар салонга керү өчен чират тормыйлар. Авыл җирендә прививка ясатучылар да күбрәк. Алабуга, Нурлат һәм Зәй телевидениелары белән берлектә Индилә Хөсәйнова. М12 трассасы төзелеше өчен җаваплы автодор оешмасы бүген Идел аша салына торган күпердә эшнең ничек барышын күрсәтте. Монда 2 субай арасына беренче өстекне куя башладылар. Ул 70 метр озынлыкта. М12 трассасында эшләүчеләрнең бер эш көне турындагы видеоны үзенең Инстаграмындагы сәхифәсенә Рөстәм Миннеханов та урнаштырган. Исегезгә төшерәбез, М12 трассасының Мәскәүгә таба юнәлеше хәзерге вакытта Татарстанда алып барылган иң зур төзелешләрнең берсе. Аның озынлыгы 810 чакрымны тәшкил итә. Татарстанга кыша килгәнгә бер атна гына, Казанның травматология пунктларына инде 300-дан артык кеше мөрәҗәгать иткән. Күпчелеге юл һәм тротуарларда таеп егылып, кул-аякларын сындыра. Көн саен башкала урамнарын кардан чистартырга йөзләгән техника һәм юл хезмәткәре чыга, тик ни өчен бозлауктан арына алмыйлар соң? Сорауга җавапны Рания Абдрахманова эзләде. Казан урамнарында тимираяк киеп шуып йөрергә була. Менә күргәнегезчә Татарстан урамы белән Габдулла Тукай урамнары киселеше. Биредәге күп катлы йорт каршысында да менә шушындый бызлавык барлыкка килгән. Бу исә әлеге урамнан йөрергә куркыныч дигән сүз, бигрәк тә олы яшьтәгеләргә. Монда шәһәр үзәге булып та тәртипкә китерелмәгәч, калган урамнардан ни көтәргә? Безобразие всякое творится, никто ни за что не отвечает. Людмила Сорокинаның ризасызлыгы эшенә сымыйм. Бүген генә Фрунзе урамында Сырхаухана юлында таеп егылган. Сегодня ходила в поликлинику анализ сдавать. Мәгънәсезлек анализ бирергә барган идем, бузда таеп егылдым. Башымны бәрдем, шунда кумгына булса да сибеп җибәрергә ярамый микән? Ну встала, упала и головой идут стукнулась. Я говорю, безобразие какое-то. Восход белән Восстание урамнары чатында да шундый хәл. Монда тротуар шугалак кебек. Без монда анагым белән шахматка йөрибез әйме. Монда чистартсалар да бик сирәк чистарта торгандадыр, хәтта бер песок салсыннар иде. Ну нишләргә кирәк безгә хәзер? Җиребез инде менә. Шулай җиртәләр инде безнең. Моның кешеләре барлык инде җыштырырга. Аның транспорты да күп түгел бит инде. Илгәрә дә алмыйлардыр инде алар. Эшлиләр бит инде. Без төшергән арада бу чатка кым сибеп киттеләр. Это не наша территория. Монсы безнең территория түгел. Мин декабристлар урамыннан башлап Горки шоссесына кадәр юлларны, җәяүләләр чыгу урыннарын һәм тукталышларны тәртипкә китерәм. Бүген Казан урамнарында 450 юл эшчесе хезмәт куя. 260 махсус техника кардан чистарта, кым тыз катнашмасы сибә. Занимаюсь посыпкой. Хәзер мин тротуарларга бозлаукка каршы катнашма сибәм. Бу җәяүләләр таеп егылмасын өчен эшләнә. В большинстве случаев обработка Юллардан айырмалы буларак тротуарларга кум катнашмасы сибелә, чөнки аяк киеменә дә зыян салмый. Аннары йорт хайваннары булган кешеләр дә 4 аяклы дуслары өчен борчыла. Ул арада травматология пунктларында пациентларсыз утырмый. Соңгы бер атнада 300 кеше мөрәҗәгать иткән. 18-нче шәһәр хастаханәсендәге пунктка бер атнада аягын, кулын сындырган 46 кеше килә. Независимо от возраста. Төрле кешеләр килә, олылар да, яшьләр дә, ешрак кул чоклары, беләзек сөяге, терсәк, иң башы сынган була. Баш сөягенә зыян килгән очраклар да бар. Черепно-мозговая травма тоже, соответственно, встречается, как сочетанная, ударяется головой. Кеше күбрәк ишек алдында егыла ди табиблар. Хәзер имгәнү өчен иң куркыныч вакыт. Халык әле таймый торган аяк киеменә күчмәгән, яңа һава шартларына ияләшмәгән. Әлегә шәһәрнең административ техник инспекциясенә бозлавыктан зарланып мөрәҗәгать итүче булмаган. Димәк, тикшерә башламаганнар. Нигездә йорт ишегаллар өчен идарәче оешма җавап бирсә, беренче катында кибет булган биналарда бозлавык проблемасын шул кибет хуҗалары хәл итәргә тиеш. Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.
Татарстанда соңғы тәулік ішінде 252 кіші ковид юқтырған 65 ауру хастаханада, 187-сі үйде дәвалана деп хабар итә оператив штаб. Коронавирус белән ауручыларның күбесе Казан, Яршаллы һәм Яшелүзәндә. Әлеге аурудан 9 кешенең 6 ир һәм 1 хатын кызның гомере өзелгән. Россия буенча вирус юктыруның тәүлегенә 33 меңнән артык очрагы теркәлде, 1240 кеше үлгән. Татарстанда соңгы тәүлектә 10 мең кеше вакцинада ясаткан. Шикәр авыруыннан интегүче балаларның ата-аналары канны даими тикшерә торган махсус җайлама белән бушлай тәэмин итүне сорый. Әлегә заманча бармакны тишмичә генә кан составын билгели алган җайламаны алар үзләре сатып алырга мәҗбүр. Моның өчен аена 10 мең сум акча кирәк диләр. Бу җайламалар бушлай бирелә торган медицина эшләнмәләре исемлегендә юк, әмма Россиянең кайбер төбәкләре шикәр авырулы балаларны заманча җиһаз белән тәэмин итү өчен җирле бюджеттан акча да бүлеп биргән. Нигә алар арасында Татарстан юк соң? Бу сорауга җавапны Алия Хайретдинова эзләде. Я открываю приложение, то есть нажимаю «Проверить глюкозу», прикладываю к датчику, и он показывает уровень глюкозы в крови. Шикәр авыруы 11 яшьлек районында 2 ел элек ачыклана. Шук бала хәлсезләнеп кала, аңа диабетның беренче төре диагнозын куялар. Бүген ул үзенә үзе инсулин да кадый, махсус җайланма ярдәмендә канындагы шикәрне дә көненә 70 тапкыр тикшерә. 1 ел элек бармакны тишмичә генә кан анализын билгели торган датчик алганнар. Ул иң башына куела. При помощи датчика датчик ярдәмендә кандагы үзгәрешләрне даими күзәтеп торып була. Шикәр артканмы, кимегәнме, барысы да беленә. Бармакларында тишәсе юк. Бер датчик 14 көнгә җитә, аена 2 кирәк дигән сүз. Махсус җайланманы сатып алу 10 мең сумга төшә. Районының әнисе үз акчасын тота, чөнки заманча датчик бушлай бирелүче медицина эшләнмәләренең федераль исемлегендә юк. Көннән соң инде минем бер көндә тыныч булганым юк. Бала да кайбер вакытта бик каты кайгырып, елап та ала инде. Ара бик каты. Күзән җыеру, аңны югалту, хәтта комага китү. Кандагы шикәрне даими тикшереп тормасаң, шундый куркыныч бар. Бу үлемгә дә китерергә мөмкин. Бүген Татарстанда диабетның беренче төре белән 1000 бала авырый. Они обеспечиваются препаратами инсулина. Бу балалар бушлай инсулин белән тәэмин ителә. Кандагы шикәрне тикшереп торыр өчен дә һәммәсенең глюкометры бар. Ул да бушлай бирелә. Тик ул кан анализын бармакны тишеп ала торган. Авыру балаларның бармагын көненә 20 тапкыр тишәргә туры килә. Башка төбәкләрдә бармакны тишми торган заманча датчикны бушлай бирүләрен белеп, Татарстандагы ата-аналар ярдәм сорап республика прокуратурасына мөрәҗәгать иткән. Анда хәбәр итүләренчә, күзәтү органына ноябрь аенда гына 115 гариза килә. Тикшерү эшләре әле бара. Ни өчен шикәр авыруы булган балаларга датчикларны бушлай бирмиләр? Бу сорауны без Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгына юлладык. Ташламага ия булган әлеге категория гражданнарны кандагы глюкоза күләмен тикшереп тору өчен материаллар белән тәэмин итү мәсьәләсе хәзерге вакытта федераль дәрәҗәдә хәл ителә. Төбәкләрдә шул исәптән Татарстанда моңа ничә кеше мохтаҗ, бу турдагы мәгълүмат федераль үзәккә җибәрелде. Шул ук вакытта Россия һәм Татарстан сәламәтлек саклау министрлыклары фикере төрле. Мәскәүдәге ведомствода кандагы шикәр күләмен ачыклаучы җайланмалар өчен акчаны җирле бюджеттан бүлеп бирергә хокуклы дип әйттеләр. Россия төбәкләре хакимияте үз казнасы исәбенә өстәмә социаль ярдәм күрсәтә ала. Халыкны федераль исемлектә булмаган медицина эшләнмәләре белән тәэмин итү турындагы карарны төбәкнең дәүләт хакимияте органнары мөстәкыйль кабул итәргә хокуклы. Мондый вакаләттән илнең берничә төбәге инде файдаланган. Брянский, Свердловский, Түбән Новгород, Белгород өлкәләре, Краснодар крае һәм Дагыстан республикасы шикәр авыруы булган балаларны канны тикшереп торучы җайланма белән бушлай тәэмин итә. Мәскәү өлкәсендә һәм Санкт-Петербургта федераль исемлеккә кирәкле үзгәрешләр кертер өчен документ әзерлиләр. Без бүген Свердловский өлкәсе сәламәтлек саклау министрлыгы белән элемтәгә кирдек. Биредә диабет диагнозы булган 1700-дән артык бала яши. Төбәк хакимияте аларны кан тикшерә торган махсус җайланма белән бушлай тәэмин итү өчен 100 миллион сум акча бүлеп биргән. Надо рассматривать этот вопрос, да? Бу мәсьәләне өйрәнергә кирәк, бюджетны карарга. Шикәр авырулы инвалид балалар проблемасын федераль үзәк хәл итәргә тиеш. Без заманча датчикларны бушлай медицина җайланмалары исемлегенә кертүне яисә аларны социаль иминят фонды хисабына алуны сорыйбыз. Бу мәсьәләне закон нигезендә хәл итү өчен ата-аналар депутатларга мөрәҗәгать итәргә тиеш. Дәүләт советына хат әзерли башлаганнар инде. Алия Хайретдинова, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы.
Россия белән ислам дөньясы илләре арасындагы элемтәләрне ныгытырга кирәк. Бу хакта бүген Татарстан президенты Сугуд Гарәбстанына эш сәфәре вакытында белдерде. Президент Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме утырышында катнаша. Анда Россиянең мөселман илләре белән хезмәттәшлек мәсьәләләре турында фикер алышалар. Моннан тыш Рөстәм Миңнеханов берничә очрашуда катнашты. Матур гадәт буенча Сугуд Гарәбстанында яшәүче татарлар белән дә аралашты. Эш сәфәре хакында тулырак Илгиз Шакуров. Сугуд Гарәбстаны ислам диненә нигез салынган урын. Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме утырышы Җиддә шәһәрендә уза. Утырышның Рөстәм Миңнеханов рәислегендә баруы очраклы түгел. Татарстан президенты төркемнең җитәкчесе. Ул катнашучыларга Владимир Путинның юлламасын җиткерде. Россия придает большое значение развитию дружественных связей с мусульманскими странами как по двусторонней линии, так и в рамках диалога с Организацией исламского сотрудничества. Важно, что наши позиции по многим актуальным вопросам региональной и глобальной повестки дня весьма близки. Ислам дөньясында бүген 1 миллиард 800 меңнән артык мөселман бар дип исәпләнә. Алар төрле дәүләтләрдә яши. Россия һәм ислам дөньясы илләренә элемтәләрне ныгытырга кирәк ди Рөстәм Миңнеханов, чөнки һәркем өчен уртак булган мәсьәләләр бар. Нам следует совместно повысить эффективность борьбы с терроризмом, взаимодействие по ряду других направлений, таких как защита традиционных нравственных ценностей, забота о социально незащищенных членах общества и национальных меньшинствах, борьба с природными и техногенными катастрофами, экология. Бу юнәлештә үрнәк итеп президент Татарстанны китерә. Күп милләтле һәм төрле дин тарафдарлары яшәгән җәмгыять төзүдә республика тәҗрибәсе турында сөйли. Татарстанский модель гармоничного совместного проживания и взаимодействия народов и религий транслирует сегодня как образец разумного цивилизационного подхода в вопросах национальной безопасности и стратегии дальнейшего развития Российской Федерации. Моннан тыш Рөстәм Миңнеханов Казанны мөселман дөньясында беренче басма Коръән шәһәре дип игълан итү тәкъдиме белән чыкты. 1803 елда изге басма беренче тапкыр безнең башкаланың мөселман типографиясендә нәшр ителгән. В России активно строятся мечети, новые и сохраняются старые мечети. Рөстәм Миңнеханов киләсе елда Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулачагын да искә алды. Бу уңайдан Җиддәдә махсус күргәзмә оештырылган иде. Сугуд Гарәбстаныннан Илгиз Шакуров, Яңа Гасыр каналы. Форсы култыгындагы гарәп дәүләтләренең хезмәттәшлек советы эшчәнлеге турында Рөстәм Миңнеханов аның генераль секретаре Наиф Фәләх әл-Хаҗиров белән сөйләште. Президент билгеләп үткәнчә, бу советка кергән илләр белән Россия арасындагы элемтәләр 10 ел элек ныгый башлый. Төрле мәсьәләләрне хәл итү һәм сәүдә-икътисади мөнәсәбәтләрне үстерү буенча нәтиҗәле эш бара. Рөстәм Миңнеханов советы җитәкчелеген Татарстанның сәнәгать, икътисад һәм инвестиция тармагындагы мөмкинлекләре белән танышырга чакырды. Рөстәм Миңнеханов Бөтен дөнья ислам лигасы генераль секретаре доктор Абделрахман Әл-Зайд белән дә очрашты. Бу оешма халыкара 11 компанияны берләштерә. Шулай ук дөньяның төрле илләрендә филиаллары, 6 укыту учреждениеләре һәм 13 ислам үзәкләре дә бар. Рөстәм Миңнеханов бу Россиядән читтә беренче очрашу булуын билгеләп үтте. Моңа кадәр 2019 елда Казанда очрашкан булалар. Ул чакта ислам лигасы белән Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте арасында килешү имзалана. Татарстан Сугуд Гарәбстаны эшмәкәрләрен һәм капиталын үзенә җәлеп итәргә әзер. Рөстәм Миңнеханов бу турыда илнең эшлекле даирә вәкилләре катнашында узган түгәрәк өстәлдә белдерде. Узган ел тышкы сәүдә әйләнеше 18,6 миллион долларны тәшкил иткән һәм ул үсә бара. Экспортка нефть, каучук, резина һәм агач сатыла. Татнефть белән КАМАЗ чит илләрдәге партнерлар белән контрактлар төзи. Татарстанга читтән пластмасса һәм органик катнашмалар да кертелә. Рөстәм Миңнеханов Сугуд Гарәбстанының Хаҗ һәм гомра эшләре министры Абделфаттах бен Сулейман Аммашат белән дә очрашты. Татарстан президенты оннан киләсе елда Россия мөселманнары нинди шартларда хаҗ кыла алырга мөмкин дип сорады. Аңлыйм, пандемия чорында вазгыять катлаулы. Россиядә җитештерелүче Спутник V яхшы вакцина. Әлегә ул Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасында теркәлмәгән, әмма моның өчен бөтен эшләрдәге башкарыла. Бу прививканы ясаткан Россия мөселманнарын хаҗ кылдыру турында алдан ук килешеп куярга телибез ди Рөстәм Миңнеханов. Хаҗ һәм гомра эшләре министры бу мәсьәләне ныклап өйрәнеп карар кабул итәрбез дип ышандырды.
Шулай ук Рөстәм Миннеханов Сугуд Гарәбстанында яшәүче милләттәшләребез белән дә очрашты. Җиддәдәге татарлар Россиянең генераль консуллыгына килгән иде. Гарәбстанда 200ләп татар яши, алар нигездә Рияд, Джубейл, Дамам, Җиддә, Мәдинә шәһәрләрендә гомер итә. Күпчелеге соңгы елларда күченгән, инде күптән бирле яшәүче татар гаиләләре дә бар. Бер өлеше укырга я эшләргә киткән. Җирле татарлар белән аралашып торалар. Хәзер милли үзаңны, татар телен саклау һәм киләсе буынга тапшыру өчен Сугуд Гарәбстанында татар берләшмәсе оештырырга да җыйналар. Бүген ТАССРның Югары Советы Президиумы рәисе Салих Батыевның тууына 110 ел Татарстан Милли музейында аңа багышланган күргәзмә ачылды. Салих Батыев 23 ел җитәкчелек иткән. Ул эшләгән чорда КАМАЗ, Казан Арксинтез, Түбән-Кама химия комбинаты төзелә. 1971 елда республикада 1 миллиард тонна нефть чыгарыла. Салих Батыев сәяси зулым корбаннарының исемнәрен аклауга да зур өлеш керткән. Аның ярдәме белән 1956 елда Муса Җәлилгә Советлар Союзы герое исеме бирелә. 2011 елда Казанның Идел-Буй районындагы бер урамны Салих Батыев исеме белән атыйлар. Күргәзмәдәге экспонатлар арасында Салих Батыевның Никита Хрущев белән төшкән фотосурәтләре, китаплары, дәүләт бүләкләре, документлары да урын алган. Бик акыллы галим кеше, үзебезнең галимнарыбыз белән институт, университет ректорлары белән нәтиҗәле эшләгән кеше, үз фикерле, үзенең эшен белеп, дәлилләп. Балташта КПСС комитетының күчмә кызыл байрагын җиңүче район буларак шунда тапшырырга килгән иде. Түгәрәк кенә, теге кара йөзле, шундый саллы гына абзый, ул бик теге сүзне үлчәп кенә, шул вакытта төпле сөйләшә торган шундый абзый булып күңелгә кереп калган. Президиум рәисенең генә түгел, ул чын мәгънәсендә менә татар һәм чын мәгънәсендә татарга ярдәм итүче зур кеше иде. Һәм кызыксынып килде, яшәп килде. Казан Арксинтез заводы табигатькә зыян китерми торган поликарбонат җитештерген өчен фән һәм техника өлкәсендә Россия хөкүмәте премиясенә ия булган иде. Дәрәҗәле бүләккә коллективның генераль директоры Фәрит Миннегулов җитәкчелегендәге команда лаек. Бу казанышта шулай ук Таиф компаниясе генераль директорының баш киңәшчесе Альберт Шиһабетдинов, әлеге оешманың генераль директор урынбасары Владимир Пресников һәм Софтпласт җәмгыяте генераль директоры Андрей Евсеевның өлеше зур. Автомобиль төзелешеннән алып ясалма кан тамырлары җитештергәндә дә кулланыла торган поликарбонатны ничек ясауларын Илдар Сафиуллин күреп кайтты. Казан Арксинтез заводының үзенең таләпләре бар. Безгә менә шундый исемнәребез язылган тулысынча киемнәр генә түгел, хәтта гадәттән тыш хәлләр булган очракта дип противогазга хәбәр бирделәр. Хәзерге вакытта без әзер продукцияны капчыкларга төрү цехында күргәнебезчә, монда бар нәрсә дә автоматлаштырылган һәм тәүлегенә 300 тонна поликарбонатны әзерләп чыгаралар. Поликарбонат чыдам һәм югары сыйфатлы булганга сәнәгатьнең күп тармагында кулланыла. Әйтик, автомобиль төзелешендә көн күреш техникасын ясаганда ул алыштыргысыз материал. Поликарбонатның хәтта коронавирусга каршы көрәштә дә роле зур. Пленочный поликарбонат применяется для изготовления средств защиты. Поликарбонат пленкасы саклану чараларын җитештергәндә кулланыла. Пандемия шартларында отышлы булуын күрсәтте. Ул хастаханәләрдә табибларны инфекцияләрдән саклый. Маски забрала, которые защищают медиков. Менә ул Казан Арксинтезда җитештерелүче мәрҗән сыман шундый поликарбонат. Бу инде әзер чимал, аны хәзер башка оешмаларга алып китеп, тиешле җиһазлар, приборлар ясыйлар. Мисал өчен ул медицинада киң кулланыла. Бүгенге коронавирус шартларында үтә күренмәле пыяла битлекләр генә түгел, хәтта кешенең теш протезларын, хәтта кан тамырларына кадәр нәкъ менә шушы поликарбонаттан ясыйлар. Россиядә поликарбонат җитештерүче бердән-бер булган әлеге заводны 2008 елда эшләтеп җибәргәннәр. Аның табигатькә зыяны юк ди белгечләр. 2020 елда җитештерүдә яңа технологиялар кулланыла башлый. Экологичность это именно эта технология. Нәкъ менә шушы технология экологиягә зыян салмыйча эшләү мөмкинлеген бирә. Анда фазген кулланылмый, чөнки фазген бик куркыныч агулы матдә. Илнең әйдәп баручы химия сәнәгате заводы экологиягә зыян китермичә поликарбонат җитештергән өчен Россия хөкүмәте премиясенә лаек булды. Россиядә бердән-бер булган әлеге проектны тормышка ашыруда зур өлеш керткән 10 кеше дәрәҗәле бүләккә ия. Илдар Сафиуллин, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанның Мәрҗәни мәчетендә татар мәдәнияте үсешенә зур өлеш керткән мәрхүм шәхесләр рухына дуга кылдылар. Илһам Шакиров, Әлфия Авзалова, Хания Фәрхи, Хәлим Җәләй кебек шәхесләрне олылап искә алдылар. Соңгы елларда без бик күп сәнгать әһелләрен югалттык. Мәрхүмнәргә багышланган Коръән ашы танылган җырчы Салават Фатхетдинов ярдәме белән оештырылган. Тулырак Дина Хәсәметдинова.
Бүлмәгә Коръән аятләренең нуры ингән. Казанның Мәрҗани мәчетендәге табынга танылган җырчылар, театр артистлары, иҗат әһелләре җыела. Бакыйлыкка күчкән хезмәттәшләре рухына дога багышлау, аларны кадерләп искә алу өчен. Изге теләк ният белән кулларыбызны догага күтәрдек. Амин, Аллаһу акбар. Искә алу мәҗлесен танылган җырчы Салават Фатхетдинов һәм аның гаиләсе оештырган. 3-сен, 7-сен, 40-ын уздырабыз да онытыла. Бүген сәхнә тоткан яшь артистларыбыз Илһам Шакиров, Әлфия Авзалова, Хәмдүнә Тимергалиева, Хания Фәрхи, Шамил Закиров, Фирдәүс Әхтәмова, Хәлим Җәләй кебек танылган һәм ихтирамлы шәхесләребезне хәтерләсен иде диләр. Бу мин беренче әйткән әзерем бар иде. Вакыт булган сайын, җай чыккан сайын, Әлфия апага, Илһамга, Ханиягә, Хәмдүнәгә, Шамил Зөнришка менә ул список кызганыч узынайды инде хәзер. Шушында килсәм, мин күңелемә тынычлык табам. Шуңа күрә бер зур тау төшкән сымак булды өстеннән. Һәрвакытлар алар бездән дуга гына көтеп жаталар ди. Аны безгә әби бабаларыбыз өйрәтеп калдырган. Дугалар да бер сайын аларга барып җитер. Тыныч йокласыннар. Безнең татарыбызда мәкаль бар бит инде. Исәнләрнең кадерен бел, үлгәннәрнең каберен бел диген. Үлден дә беткән түгел. Әмма ләкин аларга бары намазлар укып, дуга кылып, Коръәннәр укып, Аллаһтан сорыйбыз, я Раббан грехларын да ярылыкка диеп, менә бу бүгенге бик зур әҗр саваплы эш. Тахзу синату ва данам. Лаху ма фи самавати ва ма фи ал-ард. Ма аллади яшфау индаху илля биизниhi. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Динәк Самдинова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Исән-имин булыгыз. Базы отдыха компании «Татнефть» приглашают на заезды. Уютная обстановка, высокий уровень сервиса, разнообразие вариантов досуга. Базы отдыха компании «Татнефть» – это отличное место для активного отдыха с семьей и друзьями. Вся информация на сайте socialtatneft.ru и по телефону 38 63 98. Nissan, в РРТ купил, скидку 200 тысяч и резину получил. Автоцентр РРТ 212 30 10. Теперь присоединиться к электрическим сетям проще, чем кажется. Зайдите на сайт сетевой компании, авторизуйтесь, подайте заявку на техприсоединение и следите за ее исполнением с мобильного устройства. Сетевая компания с заботой о каждом, с энергией для всех. Сенсация! В Казанском цирке с 29 октября цирковая программа «Звезды манежа». Холодильник с технологией Full No Frost от компании Pozis – это энергосберегающее охлаждение, сохранение полезных качеств продуктов и отсутствие необходимости разморозки. Только в Мазалтов Мэн скидка на костюм 30%, рубашка в подарок и подшив по фигуре совершенно бесплатно. Ждем вас в магазине на Сибгата Хакима 41. Камал театры музыка һәм театр проектын тәкъдим итә. Һәм 1 декабрьдә Рөстәм Яхин иҗатына багышланган спектакль-концертка чакыра. Концертта театр артистлары катнаша. Махсус кунак Зөлфәт Фәхрәзиев, дирижер Данияр Соколов, режиссер Айдар Жаббаров. 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Гинекология здоровья семьи – это забота о женском здоровье с детских лет. Опытные гинекологи-эксперты, все виды диагностики и лечения, хирургические операции. Телефон в Казани 204 2 700. Акбарс Медмобиль кушымтасы сезнең сәламәтлегегез өчен уңайлы сервис. Компания белгече белән туры элемтә. Полис нигезендә алынган медицина хезмәтләре исемлеге. Мөрәҗәгать юллау мөмкинлеге. Медицина иминияте полисы сезнең телефонда, App Store һәм Google Play'да бушлай йөкләгез. 2021 ел 30 ноябреннән 5 декабренә кадәр Казанда һөнәр 6 көн дәвамында Россия һәм Казакъстанның 12 театр коллективының иң үзенчәлекле спектакльләре сезнең өчен. Бөтен мәгълүмат kariyev.ru сайтында. И вы скажете: «Я вижу». Лазерная коррекция зрения LASIK 14 900 рублей. Фемто LASIK 49 900. Клиника «Третий глаз». Дисковые бороны «Дукат» — это качественная обработка полей на любом рельефе, в любую погоду, до 500 гектаров за сутки. Спешите за «Дукатом» в компанию «Агрокомпани».
Исәнмесез эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз, Данил Мастерга кичектереп түләү шартлары белән заказ бирегез. Ноябрь ахырына кадәр китереп бирү, фатирага кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең эште проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефоны 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгыш Бөгелмә, Баулы, Азнакайда көн җилле һәм явым-төшемле булачак. Көнбатыштан килгән циклон республикабызга тагын бер өлеш явым-төшемнәр алып килә. Шулай ук буран һәм көчле җил булуы ихтимал. Температура бераз күтәрелә, шулай да түбәндәрәк урнашкан районнарда төнлә -17 градуска кадәр. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Менделеевста бераз кар явачак, температура -4 градус. Якын көннәрдә антициклон тәэсирендә көннәр аяза, кайбер районнарда температура +, дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта иртән кар явачак, көндез көньяк көнбатыштан көчле җил -2 градус. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә булытлы көн көтелә, көндез температура -тамгасы белән булса да, төнлә инде +. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта иртән көн буранлап торачак, кичкә һава шартлары уңай якка үзгәрә. Урамда нинди генә ел фасылы хөкем сөрсә дә, табигать бер кайчанда матурлыгын югалтмый, бары тик төсмереңне үзгәртә. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Хәтфә яфрагы сыгынтысыннан ясалган Гиделикс тамчылары һәм сиробы ютәлдән бөтен гаиләне дәвалый. Гиделикс ютәлне йомшарта һәм спазмны киметә. Аны яңа туган балаларга да бирергә була, чөнки ул спиртсыз һәм шикәрсез. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Казанда кар явачак, буран булуы мөмкин. Көнбатыштан көчле җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 86%. Җирнең магнит кары тыныч. Бүгенгә менә шулар, сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исән-имин булыгыз.